Йыратызар шешмәйялынан. Муза, Чаваш челги бурчухне тынже путмейн. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез. Сіз Татарстан 24 телеканалында туған тел тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу Татар дәулет әкият Курчак театры. Театрның барлыққа келу тарихы. Бүгінгісі һәм театрның 90 яшьлек юбилейі хақында. Шәһәрнең үзәгендә урнашкан әкият Курчак театры Казанлылар һәм башкалабыз кунакларның яраткан урыны. Аның бинасы яныннан берәү дә сыкланмыйча уза алмый. Әкияттәге сарай кебек ясалган әлеге бина тышкы яктан да, эчке яктан да матурлыгы, серлелеге белән әсир итә. 1934 елда нигез салынган Татар дәүләт әкият Курчак театры илнең тулы хукуклы, иң зур тарихлы театрларынан санала. Башта ул беренче дәүләт интернациональ Курчак театры исемен йөртә. Аның беренче директоры, актеры, рәссамы һәм режиссеры Сергей Макарович Мирзяков була. Ул үзе тирәсенә балаларны һәм театр сәнгатен ярата торган, иҗади яктан актив яшьләрне җәлеп итә. Театрның репертуары татар һәм рус әдәбиятының, дөнья классикасының иң яхшы әсәрләренә нигезләнеп төзелә. Беренче тамашалар Петрушка Октябрёнок, Красный Петрушка дигән спектакльләр була. Соңрак 1937 елда актриса Рукия Хабибуллина һәм артист Фуат Таһиров Габдулла Тукай әкияте буенча беренче милли пьеса Кәҗә белән Сарыкны дөньяга чыгара. Шулай итеп, Курчак театрында татар милли драматургиясенә нигез салына. Әлеге сәнгатьнең төп принцибы мауктырып тәрбияләү була. Ул бүгенге көндә дә актуаль. Әкиятның яңа бинасы 2012 елда ачыла. Аңа кадәр ул иске чиркәү бинасында эшли. Яңа бина әйткәнебезчә әкияти сарай образында төзелгән. Аның архитектура, декоратив детальләре дә сокландырылык. Әйтерсең лә архитекторлар бинаны балалар рәсемнәреннән күчереп ясаган. Бина фасадында төсле сыннар ерактан ук күренеп тора. Нәкъ менә алар тылсым яратучыларны әкият иленә дәшә. Бинаның эчке бизәлеше дә тышкы ягыннан калышмый. Үз тамашачыларын ул иркен заллар һәм йомшак патша кәнәфиләре белән каршы ала. Серле дөньяга алып керә. Әкият Курчак театры турында сөйләшәбез икән, сүзне беренчеләрдән булып Роза Сәйетнур кызына бирергә кирәктер. Ул әлеге театрны 40 елдан артык җитәкли. Аны юкка гына әкиятның әнкәсе дип йөртмиләр. Мен 79 елда килдем бу театрга. Баштан 13 ел әдәби бүлек мөдире булып эшләдем. Нәби Дәүли, миңа хәтле инде 57 елданың спектакль беренче ролны алган Мәскәүдә. Мен эшләгәндә старт мәйданчыгы чыкты. Ул вакытта космос темасы бик популяр иде. Туфан Абдулович белән җидәй берен куйдык Туфан Абдуловичның. Мен эшләгәндә Кәрлә мәктәп баласы, безнең авыл Робинзоны, Казанның меңгеллыгына легендасы, бик күп әйберләр эшләдек аның белән. Зөлфәтне кулыннан тотып китердем әле, аны әйтергә оныттым. Шул хәтле менә Шиңгиз Айтматовның прозасы Зөлфәтнең шигырьләре белән дә үрелеп бара иде. Аның шигырьләрен кешенең йөрәгенә җитә торган. Бөтен театр кешеләре карады Казандагы. Бүген Курчаклар елаттылар диделәр. Чөнки анда шундый юллар бар. Иртәгәсе көнне кемне атлап узар? Без дөньяны атлап узган юлдан ком басмасмы безнең сукмакларына? Уйлан кешем, уйлан, уйлан, уйлан. Роза Сәйетнур кызы театр җитәкчелегенә килгәч, репертуарды профессиональ яктан баету, тәрбияви әсәрләр сайлау, балаларда иҗади һәм әдәби караш тәрбияләүне максат итеп куя. Нинди генә кешене чакырсак та без язарга, алар профессионаллар иде. Композитор булсынмы, драматург булсынмы. Чөнки беләсез бит, Курчак иң беренче бала Курчак театрында профессиональ сүз ишетә. Художникларның эшләрен күрә, композиторлар, шуңа күрә менә мен драматургларны әйттем, композиторлардан Сара Посадыкова, Хөснул Вәлиуллин, Рашид Калимуллин, Луиза Батыр Булгари һәм башка кем белән эшләсәк тә без профессионал кешеләрне генә чакырабыз. Балалар иң беренче Курчак театрына килгәннән соң, баштан без 5 яшьтә кабул итә идек, Образцов театрыннан үрнәк алып эшли идек. Укырга да мин беренче мәртәбә бардым, андан 3 яшьтән кабул итә башладык. Аннан инде 2 яшьтән бәйбі спектакльләр чыгара башладык. Һәм акны карадан, яхшыны яманнан
айырырга бит иң беренче безнең спектакльләр аша өйрәнәләр алар. Театр уйышкан көннән бирле ике телдә эшли, ике телгә дә тугрылыклы булып кала бирә. Биредә ике труппа хезмәт куя. Бу аңлавыгызча шулай ук җиңелләрдән түгел. Әкиятләрдә һәр вакыт яхшылык яманны җиңә, һәм алар беләсезме, менә шундый күзләре очкыннанып утыралар иде. Ул патриотик хисләрдә тәрбияли, республикага, халыкка, телгә мәхәббәттә тәрбияли. Шуңа күрә минем уйлавымча гына түгел, Курчак театрының аның әһәмияте бик зур балаларын тәрбияләүдә. Менә Ленинградта яшь тамашачылар театры бар, Александр Брянцев дигән бик данлыклы режиссер эшләде анда. Мин анда да укырга барган идем. Менә ул әйткән, балалар театрының девизы булып торырга тиеш: развлекай, воспитывать. Күңел ачу белән бер рәттән бит инде сәнгать бу. Шул ук вакытта һәр спектакль балаларны тәрбияләргә тиеш тә, һәм без шуңа омтыла идек тә. Не оставляйте меня, прошу вас. Старайтесь понравиться отцу. Только это и нужно. Я-то стараюсь. Вам известно, на какие хитрости мне пришлось пойти, чтобы попасть к нему во служение. И на какие уловки приходится пускаться, чтобы снискать его доверие. И я вижу уже в том большие успехи. Әкият театры шын мәгънәсендә Татарстанда Курчак театры сәнгатенең үзәге булып тора. Ул Россиядә һәм чит илләрдә дә танылу алды. Төп иҗади максатлары үзебезнең һәм чит илләрдәге Курчак театрлары иҗатын өйрәнү, иҗади мөхит тудыру буенча инновацион технологияләрне эзләү һәм ныгыту. Әкият Россия Курчак театрлары арасында әйдә баручылардан санала. 1974 елдан бирле ул Унима халыкара Курчак театрлары оешмасы составына керә. 2005 елдан 21 гасыр Россия Курчак театрлары ассоциациясендә. Театрда 100-дән артык кеше эшли. Труппада барлыгы 33 артист. Яшь артистлар нигездә Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын һәм Казан театр училищесын тәмамлап килә. Бу уку йортлары базасында театр моннан 44 ел элек үзенең Курчак театры мәктәбен ача. Аны тәмамлаучылар Казанда гына түгел, Россиянең күп кенә театрларында хезмәт итә. Әкият Курчак театрында 2019 елга кадәр 42 ел дәвамында баш режиссер булып Тосырның һәм Россиянең атказанган сәнгать эшлеклесе Илдус Насих улы Зиннуров эшли. Ул 100-дән артык әсәр сәхнәләштерә. Спектакльләр куюдан тыш курс җитәкчесе буларак ничә буын Курчак театры артистларын укытып иҗат дөньясына юл ача. Театр үсешенә әйтеп бетергесез зур өлеш керткән тагын бер шәхес Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Роза Сәйтнур кызы Япарова. Ул 2020 елга кадәр 27 ел буена театрның директоры булып эшли. Яңа бина төзетү эшләрендә шактый зур көч куя. Әкият Курчак театры төрле елларда спектакльләр белән Германия, Төркия, Франция, Болгария, Казахстан, Финляндия, Беларусь, Румыния, Азербайҗан, Таҗикстан, Белград, Новосибирск, Рязань, Киров, Оренбург, Кострома, Самара халыкара театр фестивальләрендә, Болгария, Россия, Франция, Германия, Югославия, Америка Кушма Штатлары, Нидерланд, Чехиядагы иҗади конференцияларда, күргәзмәләрдә, конгрессларда катнаша. Әкиятлеләрнең Россия шәһәрләре, шулай ук Татарстан Республикасының район һәм шәһәрләренә даими гастрольләргә йөрүләре театр эшчәнлегенең мөһим юнәлеше булып тора. Иксез-чиксез зур илебезнең яшь тамашачылары ул гастрольләр вакытында татар халкының тарихы, гырыф-гадәтләре һәм мәдәнияте белән таныша. Әкият Курчак театрының 90 еллык юбилейына багышланган тапшыруыбызны дәвам итәбез. Спектакльләр әкиятның үзен хәтерләтсен өчен биредә труппа, рәссамнар, музыкаль белгечләрдән тыш 3 цех хезмәт куя. Шуларның беренчесе курчакларны әзерли. Курчаклар берничә төрле: өске, планшет, марионетка һәм таяк курчак. Марионеткалар белән эшләү артистлар өчен иң авыры диләр. Гомумән безнең театрның төркемендә труппасында 30-дан артык артист бар. Аның яртысыннан күбрәге 20 артист ул рус телендә, рус төркемендә иҗат итә, ә менә без 11 артист инде ул татар төркеме. Безгә бәбиләр дә киләләр. Безнең спектакльнең яшьлекләмәсе 0+тан башлана. Һәм инде аның шиге юк. Шуңа күрә безгә нәни тамашачылар да килә.
мәктәп яшендәге тамашачылар да килә, өлкән тамашачылар да йөри. Безнең, Аллага шөкер, бүгенгесе көндә тамашачыларга кытлык кичергән юк. Инде спектакльләргә килгәндә, шулай ук безнең рус спектакльләре ешрак була, татар спектакльләре ул бераз кимрәк була инде бу бераз гына тел мәсьәләсенә дә бәйле. Шулай ук барыбер татар спектакльнә дә рус тамашачысы йөри, чөнки безнең һәрбер спектакльләребездә ул рус теленә синхрон тәрҗемә белән тәэмин ителгән. Монысы декорациялар әзерләүче цех. Биредә күреп торасыз, көчле иратлар эшли. Аларның алтын кулларында гади агач йомычкасы да жанлана. Без күз алдына да китерә алмаган предметлардан бу осталар шынакият тудыра. Аннары бар сәхнәне жанландыра. Курчак театр артисты бит инде ул үзе аша курчакка жан өрә. Шуның белән әле балалар күңеленә, олылар күңеленә дә үтеп керергә тиеш. Бездә инде живой планда да хәзер спектакльләребез күп. Шүрәледә живой планда артистлар чыгыш ясыйлар, Аладдинда, мәсәлән, инде күптәннән куелып килә торган Гусенок спектаклендә балалар белән дөресчә әйткәндә прямой контактта алып барыла спектакльләр. Һәм шуңа күрә Курчак театры артисты да драма артисты кебек үк, бәлки әле күбрәк тәдер үз өстендә эшләргә, пластикасын, дикциясын һәм һәр яклап үстерергә тиеш. Чираттагы цехта тегүче апалар хезмәт куя. Алар курчакларга һәм артистларга костюмнар тегә. Театр сезон барышында 8 спектакль чыгара. Һәр спектакльгә әзерлек якынча 2 ай вакытны ала. Безнең әкият Курчак театры әлбәттә инде беренче чиратта минемчә үзенең бинасы белән аерылып торадыр. Шундый зур бина, сарай сыман, шундый ханнар сарае сыман, шундый матур бинабыз бар, Аллага шөкер. Һәм әлбәттә инде без бүтән татар театрлар белән аралашабыз, бик элемтәдә, һәр бәйрәмнәр саен, шул ук булмасынмы инде әлбәттә ул тантана. Театраль премиясы бүтән театрлар белән шунда күрешеп, аралашып, дусларыбыз белән бергә укыган чакларны искә төшереп, бу 90 яшьлек юбилейда мин үземнең театрыма теләп калам, әлбәттә инде иҗади уңышлар, коллективыбыз безнең тагын да яңа актерлар килсен, яшь актерлар тулы булсын, дус булып яшик. Һәм әлбәттә инде Курчак театры сәнгатен онытмыйк, матур итеп, елмаешып яшик. Әкият Курчак театрында спектакльләр татар һәм рус телендә уйнала. Балалар спектакльләрдә яңа сүзләр өйрәнә, дөньяны танып белүгә бер адым ясый. Гомумән балаларны сәнгать аша тәрбияләү иң күркәм алым. Уен, әкият, сөйләм, тамаша аша бала мәгълүматны җиңелрәк һәм тизрәк исендә калдыра. Туган телне үстерү һәм милли әдәбиятны популярлаштыруда да спектакльләрнең өлеше зур. Театр сәнгате балаларның иҗади фикерләү сәләтен ачарга булыша, эстетик һәм әхлакый тәрбия бирә, хәтерләрен, игътибарын, күз алу сәләтен үстерергә ярдәм итә. Бүгенге көндә Әкият театры афишасында 60-тан артык спектакль бар. Алар арасында тарихи һәм заманча әсәрләр, дөнья халыклары әкиятләре тәкъдим ителә. Спектакльләрдә традицион ысуллар белән эшләнгән курчакларны да махсус уйланып чыгарылган курчак системаларында күрергә мөмкин. 2019 елдан Татар дәүләт әкият Курчак театрының баш режиссеры, 2020 елдан сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Газинур улы Зәйниев. Режиссер театрга яңа сулыш алып килде. Әкияттә балалар өчен генә түгел, өлкән тамашачылар өчен дә спектакльләр барлыкка килде. Сүз уңайнан күптән түгел Илгиз Зәйниевнең авиатор спектакле Алтын битлек милли театрлар фестиваль премиясында җиңү яулап, Казанга 3 алтын битлек алып кайтты. Шулай итеп Илгиз Зәйниев татар режиссерлары арасында режиссура өчен алтын битлек алган беренче режиссер булып тарих битләренә язылды. Театрның 90 еллык юбилеена алтын битлек зур бүләк. Бүгенге көндә театрның баш режиссеры Илгиз Газинур улы Зәйниев. Роза Япарова аны әкият өчен зур табыш дип атый. Шуннан да режиссер театр репертуарына яңа сулыш ирде. Курчак театры ул театр сәнгатының бер төре, һәм ул балалар өчен түгел, өлкәннәр өчен дә, гаилә белән карар өчен дә, балалар өчен дә шул сәптән бөтен башка театрлар кебек, шулай ук опера балалар өчен дә булырга мөмкин, өлкәннәр өчен дә, драма да шулай ук. Театр, Курчак театры да шулай ук. Һәм без соңгы 5 елда
бу өлкәдә дә эшчәнлек алып бардык һәм унлап спектакль чыгардык русчада, татарчада һәм инде төрле фестивальләрдә шул спектакльләр белән еш катнашабыз һәм тамашачы да хәзер көннән-көн ул өлкәннәр эчендә булырга мөмкин икәнлеген аңлый һәм инде ул спектакльләрнең аерым тамашачысы өлкәннәр өчен Курчак театры дигән сүзне аңлап өлкәннәр өчен куелган спектакльләргә махсус йөри торган тамашачылар безнең күбәйгәннән-күбәя бара. Илгиз Зәйниев куйган «Авиатор Курчак» спектакле күптән түгел 3 номинациядә алтын битлеккә ия булды. Бу Татарстанда режиссер эше буенча беренче алтын битлек премиясе. Мин үзем бара алмадым, безнең артистыбыз Дилүс барды һәм рәссамыбыз Сергей Николаевич Рябинин бардылар һәм алар безнең менә бу 3 битлегебезне алып кайттылар. Әлбәттә без куандык, әлбәттә шатландык. Бу бигрәк тә театрның 90 еллыгын искә алганда, бу менә бөтен биредә эшләгән 90 ел буена хезмәт куйган кешеләрнең эшчәнлегенә зур бәя дип саныйбыз, чөнки театрның традициялары ул елдан-ел барлык булдырылып килә. Безнең артистларыбызның менә ул бит бер спектакль генә түгел, ул менә шул спектакльдә уйнар өчен дистәләгән спектакльләрдә уйнап үзенең осталыгын шомарткан. Һәм ул бер спектакль нәтиҗәсе генә түгел, ул шундый зур бәя. Ул дистәләгән спектакльләрнең нәтиҗәсе. Мин дә дистәләгән спектакльләр куеп шул спектакльне булдырганмын. Артистларыбыз да безнең шомарып, күп рольләр уйнап, шул дәрәҗәгә үсеп җиткәннәр. Шулай ук рәссам да, ут куючылар да, композитор да, барысы да. Шуңа күрә ул юктан гына бар була алмый, ул зур тәҗрибәдән килә торган әйбер. Çeşekler gibi kar yağar, Hatırladı yemeli may kişi, Şımır çeşek ottan tuğayda. Тагын бер айырмабыз бар безнең, без бердән-бер ике телдә дә тигез эшли торган театр. Без русчада эшлибез, татарчада эшлибез һәм инде балаларны, менә үзебезнең балаларны чит балалар юк дип әйтәләр һәм бу дөрестән дә шулай. Без үзебезнең гражданнарыбызны, үзебезнең балаларыбызны үзебез тәрбияләргә тиеш. Аларның күңелләренә без нәрсә салабыз, иртәгә безнең илебездә шундый кешеләр булачак, шундый җәмгыять булачак. Шуңа күрә бу мәгънәдә безнең театр җилкәсендә инде бик зур йөк, бик зур бурыч ята дип саныйбыз. Һәм үзебезнең хәлебездән килгәнчә моны әйбәт итеп эшләргә тырышабыз. Әкият бинасы буенча дөньядагы иң зур Курчак театрларының берсе санала. Аның техник мөмкинлекләре һәркемне көнләштерерлек. Мондый театрыбыз булу үзе горурлык түгелмени? Әкият Курчак театрының мәхәббәт бинасында балалар үзләренең яраткан әкият каһарманнары белән очраша, театр сәнгате белән таныша. Баланы әкият, маҗара аша тәрбияләү гадәттә матур нәтиҗәләргә китерә. Мөгъҗизага ышанган балаларның күңелендә хыял утлары кабына, хыялы булган кеше һичшиксез максатларына ирешә ала. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген Татар дәүләт әкият Курчак театры, театрның барлыкка килү тарихы, бүгенгесе һәм театрның 90 яшьлек юбилее хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш Чильги Бурчухне төнҗе бетмәйенде. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.